Шулай булсын, киләчәктә безнең дә шулай булсын. Хәерле көннәр, исәнмесез. Мин дөньяны үзем иҗат итәм, үзем теләгәнчә. Күргәнемчә ясыйм дөньяны, бер Аллаһтан илһам алып ясыйм, хыялымда ясыйм мин аны. Иҗат иткән минем ул дөньямда кешеләр дә матур, сөйкемле, шәфкать, мәрхәмәтле аңкып тора. Бәхет көтә анда һәркемне, ди. Әйе, хәерле көннәр, кадерле укучыларыбыз, хөрмәтле кунакларыбыз, исәнмесез. Хәерле көн булсын барчабызга да, хөрмәтле укучылар, кадерле кунаклар. Менә без бүген иҗади матур дөнья вәкиленең тормышын тагын да ямьләндерергә теләп, дуслары, каләмдәшләре белән бергә җыелдык. Бүгенге кичәбезнең төп кунагы безнең Әнвәр Мәгъдәнур улы Шәрипов. Әнвәр Мәгъдәнур улы Шәрипов 1941 елның 9 нчы октябрендә Татарстан Республикасының Ютазы районы Кәрәкәшле авылында туа. Ул чордагы балалар өчен мәктәп еллары име, Мәктәп елын тәмамлыйсыз, аннан соң урта белем аласыз һәм дә инде Казан дәүләт университеты. Инде сез ул вакытта аспирантура да бетерәсез. 1990 нчы елдан инде менә сез Чаллы каласында яшисез, Әнвәр абый. Ә инде һәм дә хезмәт итәсез. Менә сез, Әнвәр Мәгъдәнур улы, гомерен, гомерен әдәбияткә, халыкка багышлаган шәхес. Сез әдәбияткә гашыйк кеше. Сүз сәнгатен тирән яратуы аны әдәби иҗатка да рухландыра. Аның шигырьләре безнең вакытлы мәтбугат битләрендә, ул Казан утлары булмасын, Сөембикә, Майдан журналында булмасын, Ватаным Татарстан, Мәдәни җомга, Шәһри Чаллы, гомумән, ул газетларны санап китсәң, бихисап, әйеме, төрле-төрле вакытлы мәтбугат битләрендә аның фәнни хезмәтләре, шигърияте, хикәя, поэмалары да гел урын алып килә. Әнвәр абый, сезнең менә 2001 нче елдан сез Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы. Сезнең инде менә Кем идең, Тукта, мизгел дигән шигъри җыентыкларыгыз да бар әйме. Менә шагыйрьнең менә шигырьләрен укыган саен, менә аның барлык әсәрләрендә дә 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 хас бер үзенчәлек тотып алу менә авыр түгел. Ул менә сезнең ихласлыгыгыз. Сез шулкадәр гади дә, самими дә һәм дә гадел дә сез. Менә сезнең мондый бер шигырь юлларыгыз бар. Әй, мәхәббәт, Идел, олы Идел, Күңелемне минем биләдә, биләдең, Синең ярларыңа чыккан саен Яңа хисләр миңа бирәсең. Авыр чакта, күңелем давыл чакта, Мин табамын синдә тынычлык. Уйнак дулкыннарың көлә-көлә Юаталар мине, тыныч бул. Ә мин карыйм Идел өсләренә, Сокланамын аның көченә. Шунда сизәм, Идел тынычлыгы Минем күңелемә күченә. Әй, мәхәббәт, Идел! Ераклардан килеп, Басып торам синең ярыңда, Минем кебек синнән тынлык эзләп, Кемнәр килмәс әле тагын да. Кабатланмас шушы мизгелләрдә, Шундый теләк туа күңелдә, Шатлыкларым калсын үземдә, Кайгыларым аксын Иделгә, дисез, чынлап та шулай булсын, шатлыкларыбыз безнең һәрвакыт үзебез белән булсын, ә кайгылар инде безне читләтеп үтсен диясе килә. Менә сезнең шигырьләр, Әнвәр абый, уйла, уйланырга этәрә. Менә сез шигырьләрегездә туган як табигатен җырга, көйгә сала алуыгыз белән дә бәхетлесез. Сез менә газиз әнкәегезгә, Менә туган нигезгә багышланган шигъри юллар менә сезнең менә иҗат итүегез дә сезгә сезнең өчен бик тә рәхәт, күңелегезгә ул сезнең сихәт бирәдер, әй бит. Әле аларга, туганнарга, менә дусларга мөрәҗәгать итеп язылган котлау сүзләре, рәхмәт сүзләре, әйме, болар барысы да безнең күз алдыбызда һәм дә без аларга бик тә рәхмәтлебез сезгә. Инде әйтеп үттем, 91 нче елдан Язучылар берлеге әгъзасы сез, дидем. Әйе, менә шушы урында менә безнең бүген кунагыбыз Факил абый Сафин. Ул безнең Чаллы язучылар оешмасы рәисе, Габдулла Тукай премиясе лауреаты, Чаллы язучылар оешмасы рәисе менә Факил Сафинны да менә шушы урында тыңлап үтәсе килә. Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучылар! Чыннан да, безнең әдәби тормышыбыз өчен. рухи тормышы өчен, гомумән татар халкының, Чаллы шәһәре өчен генә түгел, татар әдәбиятының истәлекле көннәре. Бүген зур галимебез, филология фәннәре докторы, профессор Әнвәр ага Шәриповка 80 яшь тулган көннәр. Әнвәр абый, ул безнең әдәби барышта аерым бер урын ала торган галим. Безнең әдәби тормышыбызда әдәби иҗатчылар да, әдәбият галимнәре дә бик зур исемле, бай исемле тулы бер галереяны тәшкил итәләр. Һәм шулар арасында иң күренеклеләрнең берсе Әнвәр Мәгъдәнур улы Шәрипов. Әнвәр абый 41 нче ел балалары, Мөхәммәт Мәһдиев әйткән. Алар безнең әдәбиятыбызда, сәнгать, рухи тормышыбызда, гомумән тормышта шактый җыелалар, әгәр дә санап карасак, алар үзләре тугач та яки әле үзләре туганчы ук әтиләрен фронтка озатып, яңадан инде бер генә тапкыр да әтиләренең күзләренә карап, иңнәренә сыенып, әти, әткәй дип әйтәлмәгән буынның бер баласы. Безнең әдәбиятта алар шактый, әйтик, Фоат Галимуллин, Фоат Садриев, Айдар Хәлим, Зиннур Насыйбуллин, Рәдиф Гаташ. Менә кайсын гына карасак та, әдәбиятта шундый зур исемнәр, шундый зур галимнәр, һәм инде язмышлары бер. Менә шушы Айдар Хәлим әйткәнчә, сугыш ятимнәреннән берсе Әнвәр абый Кәрәкәшле авылында, Ютазы районының туган кеше. Кәрәкәшле бик зур тарихлы авыл. Ул безнең әдәбиятыбызга, тел белеменә зур галимнәр биргән. Ул буш урыннан туа торган әйбер түгел. Әйтик, Мирфатих ага Зәкиев, Фәһимә апа Хисамова һәм инде Әнвәр абый. Ә Әнвәр абый яңадан инде Фазыл Туйкиннар туып үскән Зәй Каратайда. Үсеп, кеше булып, мәктәпне тәмамлап, университетта тәмамлый һәм үзен әдәбиятның бик нечкә өлкәсенә, серле өлкәсенә дип әйтергә кирәк, белемне запасы гына түгел әле, бик күп тырышлыкны да куя торган һәм телләрне дә бик нык белә белергә мәҗбүр иткән Борынгы әдәбият тарихын өйрәнүгә багышлый. Фольклор, борынгы әдәбият, менә төп юнәлеш Әнвәр абыйның. Монда инде фарсы телен дә белергә кирәк, монда гарәп телен дә белергә кирәк. Әгәр дә без гарәп телен әле 24 шивәдән дип карыйбыз икән, әле ул шивәләрне дә үзләштерергә кирәк. Һәм безнең борынгы әдәбиятта Ул вакытта әдәби телнең формасы шул, чөнки менә шушы телләр әле төрек теле дә килеп керә унтугызынчы гасырның икенче яртысыннан. Менә боларны бик нык үзләштереп, безнең әдәби текстларны карап, текстолог буларак та, ул аерым бер тармак фәндә һәм аңлатмалар бирүче, Аңлатмалар төзүче, иллюстрацияләр бирүче, менә болар һәркайсы фәндә аерым карала торган әйберләр. Менә боларны Әнвәр абый бик зур төгәллек белән башкарып чыккан кеше. Һәм безнең әдәбиятта иң беренчеләрдән булып Габдерәхим 30 Имәни әл-Болгарый иҗатын тикшереп, зур менә шундый Аның әсәрләр тупланмасын аңлатмалар белән. Аның иң кадерле өлеше безгә билгеле, бер яктан, Габдерәхим 30 Имәнинең архивлардан җыеп алган әдәби әсәрләре булса, икенчесе инде, искәрмәләр, аңлатмалар. Болар инде безнең рухи тормышыбызда фән өчен искиткеч зур яңалык иде һәм инде ул шулай кабул ителде дә. Бердән, безнең дини әдәбиятчыларыбыз дип әйтик инде, дини иҗатчыларыбыз, алар нинди юл үткәннәр? Аларның карашлары, гомумән безнең традицион татар дин юлы, мөселманлык мәсьәләсе, безнең Идел буе мөселманнарының карашлар системасы ничек булган? Менә Габдрәхим 30 Имәнидә алар бөтенесе дә бар. Һәм инде аны Әнвәр абый җентекләп карап чыккан. Һәм инде үзенең мәкаләләрендә боларны бик яхшылап безгә аңлаткан. Безнең менә бүгенге көндә дә шул юлдан бара торган Габдрәхим 30 Имәнидә дә киң масштаблы белемгә омтылырга һәм инде гомум кешелек кыйммәтләренә нигезләнгән безнең борынгы Идел буенда карашлар системасы яшәгәнен күрсәтә алды. Һәм инде без аңа бик зур рәхмәтле. Аның артыннан ул икенче зур эш эшләде. Кол Шәрифнең иҗатын архивлардан өйрәнеп бастырып чыгарды. Һәм инде бүгенге әдәбият, бүгенге чор әдәбияты, совет чоры әдәбияты дибез инде, ул чорларны да яхшылап өйрәнеп, аерым бер формат хасил иткән иҗатта аны бик яхшы өйрәнеп. Ә инде аның мөгаллимлек эше инде ул. Монда безнең Татарстанда, Татарстаннан читтә Әнвәр абый белән кайда очрашырга да барсаң да, аның шәкертләре тезелешеп басалар инде Әнвәр абый белән исәнләшергә, хәл-әхвәл сорашырга. Ягъни ул мөгаллим, галим һәм шагыйрь, бик күп җырлар авторы, җәмәгать эшлеклесе. Чөнки без Әнвәр абыйның һәркайда аның төпле чыгышларын күрәбез. Без инде менә шушы Әнвәр абый чорында Әнвәр абыйдан гыйлем алып, фәһем алып, үскән буын булуыбызга горурланып яшибез. Рәхмәт. Шулай шул, рәхмәт, Гамил абый, чынлап та бик зур рәхмәт. Әйе, без чынлап та аның менә аннан сабак алган кеше, Әнвәр абыйдан сабак алган кеше. Чынлап та олуг юбилей бүген сезнең, Әнвәр абый. Инде олуг юбилей булгач, төрледән-төрле телеграммалар килде бит әле. Менә бүгенге кичәгә бит инде аның дуслары, каләмдәшләре җыелды. Һәм дә менә мин бер берәрсен генә укып үтәсем килә әле. Менә монда Шәймиевтан да килгән, әйеме, Әхмәтовтан да килгән, Ркаил Зәйдулладан да бар монда. Гомумән, телеграммалар бик күп. Менә, әйдәгез әле. Тирән ихтирам белән Минтимер Шәймиев дип яза. Хөрмәтле Әнвәр Мәгъдәнур улы! Сезне ихлас күңелдән 80 яшьлек күркәм юбилеегыз белән котлыйм! Татар теле һәм әдәбияте, фәне һәм мәгарифе, сәнгате һәм мәдәнияте үсешенә, милли үзаңыбыз ныгытуга керткән лаеклы хезмәтегез өчен сезгә олуг рәхмәтебезне җиткерәбез. Сез үзегезнең борынгы төрки-татар әдәбиятының күренекле вәкилләре турында язма хезмәтләрегез, күп еллык укыту осталыгыз, тәҗрибәгез, шигъри иҗатыгыз аша яшь буынга ана телебезгә, халкыбызның мәдәни мирасына ихтирам, әдәп, итагать тәрбиялисез. Сезгә алга таба да актив фәнни иҗади тормыш, исәнлек-саулык һәм мәрхәмәтле тормыш телим. Үз тәҗрибәмнән чыгып шуны гына әйтәм, килә, әйтәсем килә, 80 яшьлек юбилееңда табын түрендә булу Аллаһ Тәгалә бүләк иткән, ди. Чынлап та, Аллага шөкер, камил акыл белән, үз аякта шушы юбилейны каршы алу, чынлап та, ул бик зур бер бәхет. Бик зур рәхмәт. Әһә, телеграмма. Һәркемгә, телеграмма җибәргән һәркемгә бик зур рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Әнвәр Шәриповның шигырьләре чынлап та аның менә җырлап тора. Менә ул үзе кебек, менә алар җиңелләр, җитезләр, менә очынып-очынып менә алар нәрсәдер сөйлиләр, нәрсәдер әйтәселәре килә кебек. Менә бу тормышны җыр-моңнан башка күз алдына да китерә алмыйсыздыр сез, Әнвәр абый, әйеме? Сез бик күп композиторлар белән менә үзегезнең шигырьләрегезне көйгә салган кеше. Вәсим Әхмәтшин алар арасында бар, Мәсгуть Имашев, Илшат Нургалимов, Василий Мироваев. Инде Рубис абыйны әйткән дә юк. Сез әле аның белән Моң дәрьясында дигән тулы бер җыентык та чыгардыгыз Рубис абый белән берлектә, әйеме? Сез чынлап та менә, менә сез соклангыч сезнең җырларыгыз. Менә моның бер дәлиле итеп, менә бүген бездә бит әле кунакта Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре, безнең яраткан җырчыбыз Илсөяр Зарипова. Әйдәгез әле, менә шушы урында Илсөяр Зарипованың җырын тыңлап үтик әле. Рәхим итегез, Илсөяр. Әнвәр Шәрипов үзенең бөтен күңел дөньясы белән укытучы кеше. Әйе. Миңа да Әнвәр абыйда сабак алырга туры килде. Әнвәр абыйның дәресләрен әле мин бүген дә хәтерлим. Менә инде мәктәп вакытындагы ул физкульт минутларны аңлыйм мин. Ләкин менә укытучыларның укытучылары булып килгән студентларга физкульт минут укыту, менә Әле эшләдем, әйеме? Менә бу минем өчен бик тә, бик тә рәхәт. Мин рәхәтләнеп менә Әнвәр абыйның менә шушы физкульт минутларын да көтеп тора дим. Рәхмәт сезгә, яме. Ул безне менә саба, сабый чакка, бала чакка, мәктәп елларына алып кайткан кебек була иде. Сезнең менә бик күп кенә шигырьләрегез укытучыларга багышланган. Менә шуның берсен ишетеп үтәсем килә әле. Мин укытучы, күпме еллар буе Күпме белем бирәм мин хәзер. Мин бит хәзер бөтен барлыгымны, күпме еллар алган белемемне, тәҗрибәмне, кешеләргә булган чиксез мәхәббәтемне, җылылыкны, бөтен рухымны, хәтта сиңа булган сүнмәс хисләрне дә, барысын бирәм. Балаларга бирәм мин хәзер. Мин яратам хәзер бу һөнәрне. Укытучы! Нинди горурлык! Минем алда киң, зур дөнья ачык. Бу бит бәхет, бу, бу бит зур, бик зурлык, ди. Әйе, чынлап та шулай шул, укытучыларның да укытучысы булып, ничә еллар дәвамында эшләдегез, әйеме? Һәм дә сез фән дөньясында гына Әнвәр Шарипов 1970 нче елларда килеп кердегез, ә бит? Фәнни эзләнүләрнең Эзлән эзләнүләрен әдәбиятнең катлаулы өлкәсеннән саналган, тирән белем таләп итүче әдәбият тарихының борынгы һәм урта гасырларыннан башлап һәм киләчәктә зур галим булып җитешкәч тә шушы сайлаган сукмагына тугры кала белде. Ә менә безнең Чаллы дәүләт университеты дибез менә хәзерге көндә, сез анда туксанынчы еллардан бирле университетта укыттыгыз. Һәм менә сезнең белән бергә иңгә-иң куеп хезмәт иткән мөгаллимәбез бүген бездә кунакта. Ул безнең җырчы сандугачыбыз Дания Нигъмәтҗанова Сибгатуллина, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты безнең Дания Нигъмәтҗанова. Рәхим итегез, Дания ханым, сезгә сүз. Хәерле көннәр һәрбарчагызга да, безне тыңлаучыларга да һәм иң беренче, әлбәттә, юбилярга, коллегама, остазыма, Факил Миннемөхәммәтович, сезгә бик зур рәхмәт шушындый эштә, зур рәхмәт Розага, рәхмәт Илсөярнең матур җырлары өчен. Әйе, Әнвәр Мадановичны мин бик күптәннән беләм. Бергә янәшә эшләп, минем ул җитәкчем булган кеше, минем остазым булган кеше. Ул беренче филология факультетының беренче деканы да булды бездә. Ул озак еллар кафедраны җитәкләде. Без әле бервакыт әдәбият кафедрасы аерым гына да булып алдык. Шулай бит, Әнвәр Маданович? Әнвәр Маданович чын зур галим, зур шәхес, күпкырлы талант иясе. Аның мин менә инде Факил Миннемөхәммәтович бик күп сөйләде аның фәнни аспектта аның чыннан да шундый зур галим булуы турында. Ул студентларга белемне шулай тирән итеп, яратып бирде һәм шушы әдәбиятка ярату уята белде. Чөнки ул дәресләрен шул хәтле кызыклы итеп, тирән итеп, чөнки анда инде шушы кадәр көчле, зур багаж, әйткәнемчә, ул белемле галим. Бик сирәк иде әле ул вакытларда докторлык диссертациясен филология өлкәсендә яклаучылар. Ул безнең институтыбызда да, ул вакытта институт дип сөйләшәм, беренче филология фәннәре докторы һәм беренче доктор булгандыр да, Әнвәр Вадаев, шулай бит? Әйе. Һәм инде әйтәсем килә, Әнвәр Мағданурович шушы параллель, яшь вакытыннан ук шушы фән белән шөгыльләнү, укытучылык белән шөгыльләнү белән беррәттән ул инде шигърияткә дә кергән. Аның без бик матур шигырьләрен, язган шигырьләрен, эчтәлекле, тирән мәгънәгә ия булган шигырьләрен әле без ишеткәнбездер, аның студентлары ишеткәндер, коллеглары ишеткәндер. Аннан соң инде алар берәм-берәм менә Роза әйткәнчә, китап булып чыга башладылар һәм җыр шигъриятенә дә кереп китте. Чөнки ул музыкаль кеше, Әнвәр Мәрданович. Ул үзе бик җырларга ярата. Шулай кичәләрдә матур итеп җырлый торган иде. Минем Үземнең шушы фән өлкәсендә Гөлшат Зәйнашеваның иҗатын алдым бит инде мин. Гөлшат апа бөек шагыйрә әйтә торган иде, күңелең җырламаса, җырчы шагыйрә булып булмый, дигән иде Гөлшат апа. Шуңа күрә күңеле җырлап тора. Шуңа шундый матур аның җырлары, тирән эчтәлекле, күп мәгънәгә ия булган һәм шул вакытта матур лирик җырлар алар. Алар бер яктан халык җырларын да хәтерләтәләр, шул ук вакытта эстрага, эстрадага да матур җырлар алып керде ул. Әйе, мәхәббәт турында бөтен шагыйрь дә яза. Әнвәр Мактановичның да бик күп мәхәббәт турында язылган шигырьләре һәм алар җыр булып та киттеләр. Аның менә Илгиз Закиров белән иҗат иткән Ага сулар дигән җырын бүген башкарам әле мин. Рәхим итегез, Әлфәния ханым. Сагышларым Әнвәр Мамадович. Шулай, шулай гомер. Рәхмәт, Әни ханым. Бу җыр, әле генә башкарган җыр минем тормышыма да туры килә. Нәкъ минем үземә атап язылган кебек. Рәхмәт сезгә, Әнвәр Мамадович, шушындый матур җыр иҗат иткәнегез өчен. Җырлаган өчен бик зур рәхмәт. Матур җыр. Тагын инде әле күптән түгел генә Безнең бик талантлы шәхесебез бар, шәһәрдә яши. Рубис абый автор башкаручы, ул шагыйрь дә, ул композитор да. Менә аның белән бергә иҗат иткән җырлары Әнвәр Богдановичның Туган телем. Беләм теле, беләм йөрәгем. Гомер буе күңелемне назлап, тугры юлдаш булып йөрдең син. И мөкатдәс әткәм-әнкәм теле, изге телем, газиз телем син. Югалмасын туган халкымны син, ерак гасырларга илтәсең. Иң беренче әти-әни сүзен туган телемдә мин әйткәнмен. Әлифбадан тәүге әни сүзен укып сөенеп өйгә кайтканмын. И мөкатдәс әткәм-әнкәм теле, изге телем, газиз телем син. Югалмасын туган халкымны син, ерак гасырларга илтәсең. Гомер үтәр, соңгы сүземне дә әйтермен мин туган телемдә. Оныклар да чиста, матур итеп сөйләшерләр ана телендә. И мөкатдәс әткәм-әнкәм теле, изге телем, газиз телем син. Югалмасын туган халкымны син, ерак гасырларга илтәсең. И мөкатдәс әткәм-әнкәм теле, изге телем, газиз телем син. Югалмасын туган халкымны син, ерак гасырларга илтәсең. Югалмасын туган халкымны син, ерак гасырларга илтәсең. Ерак гасырларга илтәсең. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Фәния ханым, бик зур рәхмәт, чынлап та. Әйе, менә, Әнвәр абый, менә мондый юлларыгыз бар сезнең. Тормыш өчен закон язылмаган, һәркем яши үзе белгәнчә. Чынлап та, сез бит гади авыл малае. Сез үз тормышыгызны үзегез көйләп, җайлап, эшләп менә шушы дәрәҗәләргә җиткәнсез, әй бит. Әй, менә сезнең белән горурланмый мөмкин түгел. Әнвәр абый, инде кичәбез менә ахырына да якынлашып килә. Менә сездән бер-ике шигырь. Әйдәгез әле, рәхим итегез әле, укып үтегез әле. Кайсы? Әйдә, менә шушы булсын. Күпме бирелгәндер безгә гомер. Күпме бирелгәндер безгә гомер. Аның ансын инде кем белгән? Айлар, еллар үткән. Шул гомернең күпмеседер инде яшәлгән. Киләчәктә янсын иде утлар, кызыл түгел, бары яшелдән. Вакыт көтми, вакыт ул рәхимсез. Узып тора мизгел, мизгелләр. Әй, кайгырмыйк әле, узса узсын дистә, йөз еллар. Тик шунысы мөһим, һәр мизгелгә салып калдырасы иде бары игелекле эшләр, гамәлләр. Әй, рәхмәт, шулай булсын. Әйдәгез әле, рәхим итегез. Гомер бер генә. Хәзер гомер турында уйлана башлыйсың бит инде. Шулай, шулай, шулай. Озын булып тоелса да, гомер бер генә. Кыска булып тоелса да, гомер бер генә. Чәчәкләр үстереп калыйк, гомер бер генә. Балалар үстереп калыйк, гомер бер генә. Якты эзләр сызып калыйк, гомер бер генә. Халык хәтерендә калыйк, гомер бер генә. Изгелекләр эшләп калыйк, гомер бер генә. Кешеләрчә яшәп калыйк, гомер бер генә. Тукта вакыт, тукта мизгел, гомер бер генә. Ләкин вакытны да, мизгелләрне дә туктатып булмый. Әйе, алар безнең күңелләрдә матур эзләр, сырлар салып кына киләләр. Кызганычка каршы шулай. Шулай шул. Әнвәр абый, инде менә укучыларыбызга теләк, фикерләрегез, теләкләрегезне җиткерсәгез иде менә шушы урында. Хөрмәтле иптәшләр, сезнең барыгызга да иң элек сәламәтлек телим. Шул сәламәтлеккә нигезләнеп, үзегезнең ал, үзегез алган максатыгызга ирешүгә, ян-якларга тайчанмыйча, читкә карамыйча, турыдан барсагыз, сез дә 80 яшькә дә, 100 яшькә дә җитәрсез һәм сезнең үзегезнең дә зур гына ирешкән уңышларыгыз булыр. Сезнең барыгызга да иҗат уңышлары телим, сәламәтлек телим. Киләчәктә бергә-бергә яшик. Шулай булсын. Амин, шулай булсын. Бергә иҗат итеп яшәргә, иҗатташ дусларыгыз барында менә монда, әйме. Әле сезгә яшәргә дә, яшәргә, иҗат итәргә насыйп булсын. Кадерле дуслар, кадерле тамашачылар, бүген бездә Әнвәр Мәгъдәнур улы Шәрипов үзенең дуслары белән булды. Ул Әнвәр Мәгъдәнур улы, ул КАМАЗ төзелеше ударнигы, филология фәннәре докторы, Энциклопедик фәннәр академиясенең хакыйкый әгъзасы һәм мактаулы докторы, Татарстан Республикасының атказанган укытучысы, халык мәгариф отличнигы, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, шагыйрь, гомумән, алар рәхмәт, Әнвәр абый. Шагыйрь иҗатына карата кызыксыну хисләре уята алганбыз икән, димәк, иҗат яңа бер ачыш, яңа бер дөнья булып киләчәккә ялганачак. Әнвәр абый болай ди, Бу дөньяны үзем иҗат итәм, үзем теләгәнчә, күргәнемчә ясыйм дөньяны, бер Аллаһтан илһам алып ясыйм, хыялымда ясыйм мин аны, ди. Менә шагыйрьнең шигъри юллары белән үрелеп барган әдәби кичә укучылар күңелендә озак сакланыр дип әйтәсем килә. Кадерле дуслар, хөрмәтле кунакларыбыз, сезгә рәхмәт әйтәсе килә. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, җырчыбыз Илсөяр Зарипова, Татарстан Язучылар берлеге әгъзасы, Габдулла Тукай премиясе лауреаты, филология фәннәре кандидаты, Чаллы язучылар оешмасы рәисе Факил Сафин, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты Дания Сибгатуллина һәм дә инде Әнвәр Шәрипов үзе булды. Һәм дә мин, китапханәче Роза Хәмидуллина, сезнең белән саубуллашабыз. Әлегә саубуллашмыйбыз, беләсезме, әлегә монда гына саубуллашыйк әле. Яме, ә көз шундый матур бүген. Әйдәгез әле без сезнең белән көзге табигатьнең серлелегенә, сихерлелегенә аның менә бер әйләнеп кайтыйк әле, яме. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Кадерле укучыларыбыз, әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Сез безнең арттан барырсыз дип ышанып калабыз. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Сөюләрем сүнмәс ялкынымны юл, аккан суда күрәм төсле гомерем агышларын. Айлар буе, еллар буе Ямь биреп йөрмә, җиргә син кирәк, җиргә син кирәк, җиргә син терәк, исәнме кебек.